Первый победитель Ибрагимова Танзиля. И второй наш победитель Насыбулина Валентина Алексеевна. Bu düşənbə çirilgən kadrlar, ikinci günlük bəxtli priz atışlar bizning ofisda idilər indi. Olğa Tabada rayon gazetəsinin toğrılıqlı oxucuları həm yazılışları bulub qalığız. Əligi tilək həm sıyırşıq üyaları kalendarlar Nurlat Informның baş mühərrir жетекçisi Резида Гинеевадан. Tanzila İbrahimova üçün priz atу көтелмәгәнчә булган. Sıyırşıq üyabız eski idi. Менә яңасы булды ди ул шатлыгын яшермичә. Бик зур бүләк кебек булды инде миңа, шундый машина кебек булды. Валентина Насыбулинаның иң яраткан кышлары сыйырчыклар икән. Аларның сайравын яратам. Бүген үк өй кыегына элеп куябыз һәм түземсезләнеп сыйырчыклар уялаганын көтәрбез диде ул да. Күз алдыма да китермәгән идем. Бүген язылырга уйладым. Эшкене азагында квитанция тутырып кайттым. Һәм менә приз. Приз отучыларны һәр икесе дә район газетасын күптәннән алдыралар икән. Яратып укыйбыз да диләр бер авыздан. Намаз вакытларын язасыз. Менә авыз ачкандагы дуганы язганнар иде. Нәбирә Гыймәтдинованың хикәясе бар. Аны инде килеп газета килүгә идән юа торган идәнемне дә юмышып тизрәк шуны укырга тотынам. Шигырьләр яратам. Район хәбәрләрен. Газета ваша очень хорошая, позитивная. Газетагыз бик яхшы, позитив хәбәрләрдән тора. Миңа тормышчан язмалар ошый, шигырьләр укырга да яратам. Әбүнә компаниясе дәвам итә. Район журналистлары язылучылар өчен яңа акцияләр өстендә эшли. Барлык әбүнәчеләребез эчендә 2 атна сайын без тематик атналыклар үткәрәчәкбез. Тематик әбүнәче атналыклары. Мәсәлән, инде киләсе атнадан ук башланып китәчәк безнең уңыш атналыгы. 2 атна эчендә язылган барлык әбүнәчеләребез арасында да без иганәчеләрдән бер центнер бер тик уйнатачакбыз. Әбүнә компаниясының ахыргы нәтиҗәләре төп партнерыбыз район почтамты коллективының ничек эшләвенә дә бәйле. Шуңа біз оларны да кызыксындыру чараларында күрәбез. Ай сайын без ай хатташучысын билгеләячәкбез. Ай сайын без яшелчәләр һәм чәчәкләр рассадалары, җыелмалары бүләк итәчәкбез. Чираттагы язылучы көне киләсе дүшәмбегә планлаштырылган. Бу көнне газетага язылучылар арасында стена сәгате уйнатылачак.